Assalamu alaikum dostlar. Бүгін біз сіздің білән янадан Көнияк Көншығыш Ауропаға Балқан ярым утрауының көнбатыш өлешіне саяхат етәбіз. Біз яңадан матур Босния һәм Герцеговинада, андагы истә калырлык тагын бер локация белән бераз танышырбыз. Мы находимся у подножья города Мостар. Мостар шәһәренә 15-нче гасыр уртасында нигез салынган. Хәер, мондагы беренче җирлеккә мөгаен күпкә иртәрәк нигез салынган булгандыр. Мостар атамасы күпер каравылчыларын атап йөрткән Мостар сүзеннән килеп чыга. Монда килгән һәр сәяхәтче диярлек беренче эш итеп иске күперне, аннары инде калганнарын карарга китә мөгаен. Миңа ниндидер мәгънәдә тигесендә, монысында бергә күшу бәхете елмайды. Мин Мостарның иң матур мәчетләренең берсе Коски Мәхмүд Паша мәчетенең эшенә кирдем. Ул 1619 елда Коски Мәхмүд Паша акчасына төзелгән. Мы находимся в городе Мостар, в одной из мечетей, которой, к сожалению, сегодня в основе своей находится музей. Здесь есть возможность подняться на минареты и взглянуть на город с самого верха. Дорога такая очень интересная, лестница витиеватая. Здесь есть еще этаж, можно взглянуть на убранство мечети изнутри, отсюда. Очень, машаллах, красиво. Мәчеттә каллиграфик композицияләр, орнаментлар һәм үсемлек мотивлары ясалган. Сүз уңайыннан Коски Мәхмүд Паша мәчете һәм иске күпер Мостардан берничә чакрым ераклыкта чыгарыла турган бер таштан салынган. Ну что же, вот мы поднялись на самый верх. Пройдем на балкон. Машаллах. Такой замечательный вид открывается на город. Srce u behutu prežaliti nikad neće. Сез шәһәрнең визит карточкасын, атаклы күперне күрәсез. Ул 1993 елда сугыш вакытында җимерелә, тарихи үрнәк буенча 2004 елда гына тургызыла. Иске күпернең беренчел версиясы 16 гасырда Госманлы дәүләте белән Султан Сөләйман идара иткән чорда төзелгән. Мостар чынлыкта зур булмаган шәһәр. Миңа сөйләүләрдән чыгып, бердә 100 меңгә якын кеше яшый. Нигездә Босния һәм Герцеговина зур ил түгел, ләкин бик матур. Күз алдына китерәсезме? Көн сайын шушы матурлыкны күрергә уяну. Бу гаҗәеп. Naše groda insanskoga.